Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чаллыдан күп балалы гаиләләргә быел 2000 җир кишәрлеге биреләчәк. Моннан тыш аларның күңеле бонуста көтә. Нинди? Яңа уку елына әзер булачак 45-нче мәктәптә капиталь ремонт төгәлләнеп килә. Белем йорты ничек үзгәргән? Чаллыдан күп балалы гаиләләргә быел 2000 җир кишәрлеге биреләчәк. Бу хакта киңәшмәдә җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе башлыгы Ленар Гыйззатуллин белдерде. Моннан тыш күп балалы гаиләләрне шәһәр мэры хәбәр иткән тагын бер күңелле бонус көтә. Нинди? Алга таба сөйләрбез. 1 июльгә җир участогы алу исемлегендә 9500-дән артык гаилә исәпләнә. Шуларның 4440-ы җирне сайлаган инде. 358-е җир участогы өчен акчалата түләү алыга гариза биргән. Тагын 4798 гаиләгә җир бирергә кирәк. Проведена работа по формированию земельных участков в ближайших районах, предусматривающий подбор свободных земель, анализ градостроительной документации, выезд на место с целью исключения заболоченности и овражности территорий, согласование образования участков с администрациями районов и проведение кадастровых работ. Сайлау өчен Зей, Менделеев, Сорман, Тукай һәм Минзәлә районнарында урнашкан 1333 җир кишәрлеге тәкъдим ителә. Все участки формируются в существующих границах населенных пунктов. Имеется необходимая социальная, транспортная и инженерная инфраструктура с возможностью последующего подключения. Максимальная удаленность населенных пунктов до 65 километров. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, күп балалы гаиләләрне җир кишәрлекләре белән тәэмин итү төп бурычларның берсе булып кала. Гаиләләр җир кишәрлекләре урынына сайлаган акчалата түләүләрне арттырырга уйлыйлар. Хәзер бу сумма 200 000 сум тәшкил итә. Размер денежной компенсации в ближайшее время планирует увеличить. Мы зависим от районов. Все же понимаете, что у нас в городе Набережные Челны не предусмотрено строительство индивидуальных жилых домов. У нас 99% это многоэтажная застройка. Так сформирован город. И у нас не было, нет и не будет земельных участков, тем более в таком количестве, для многодетных семей. Җир кишәрлекләрен күп балалы гаиләләргә тапшыру эше дәвам ителәчәк. Наил Мәгъдиев сүзләренчә, җир кишәрлеге белән шәһәргә кадәр бару вакыты 35-40 минут чамасы булса, халык өчен кулай булыр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яңа уку елына әзер булачак 45-нче мәктәптә капиталь ремонт төгәлләнеп килә. Аны яңартуга 320 миллион сумнан артык акча юнәлдерелгән. Төзелеш эшләре узган ел ахырында башланып китте һәм аларны этаплап башкардылар. Әлеге мәгариф учреждениесенең бер канатында белгечләр эшләде, икенчесендә балалар укыды. Шау-шулы эш төрләрен бары тик ял көннәрендә яки укучылар өйләренә кайтып киткәндә генә башкарганнар. Белем йорты хәзер ничек үзгәргән? Барысында алдагы материалда сөйләрбез. Эшләрнең төп фронты төгәлләнгән диярлек. Хәзер 45-нче мәктәп территориясендә төзекләндерү эшләре бара. Махсус йомшак өслекле заманча спорт майданчыгы барлыкка килгән. 45-нче мәктәп 1985 елда төзелгән. Шул вакыттан бирле мәгариф учреждениесендә бер тапкыр да капиталь ремонт үткәрелмәгән. Хәзер мәгариф учреждениесе тамырдан үзгәргән. Барлык инженерлык системаларда норматив хәлгә китерелгән. Булар җылыту, су белән тәэмин итү һәм ташландык суларны агызу челтәрләре, вентиляцияләр, электр белән тәэмин итү һәм башкалар, ишекләр, тәрәзәләр, радиаторлар яңартылган. Это наша рекреация на первом этаже. Было стало. Да, вот так вот стало. Это у нас этаж татарского языка национального. Вот так вот на 4-м этаже теперь красиво. Татарские поэты, писатели. 45-нче мәктәп директоры мәгариф учреждениесе буйлап экскурсия үткәрде. Яңартылган кабинетларны күрсәтте. Программа безопасности жизнедеятельности. Подняли везде стенды. Новые стенды повесили. 45-нче мәктәптә 1000-нән артык малай һәм кыз белем ала. Хәзер алар өчен барлык шартларда тудырылган. Остаются небольшие штрихи, и школа практически готова к началу учебного года. Уже в июле месяце ударными темпами поработали наши строители. Мы сегодня увидели, что и родители, увидев эту красоту, увидев тот огромный масштаб работ, который выполнен, пришли и помогают школе, отмывают классы, убираются. Одним словом, наводят тот самый лоск, который должен быть
Мәгариф учреждениесына капиталь ремонт яшьләр һәм балалар милли проекты буенча үткәрелә. 45-нче мәктәпне укучылар һәм укытучылар яңа уку елында ук күрер дип көтелә. Лилия Агатина, Эльмира Гайнетдинова, Яңалыклар. Тукай районының Мәләкәс авылында Петрау бәйрәмен билгеләп үттеләр. Бәйрәмгә төрле торак пунктлардан кешеләр килгән иде. Чара кунакларына бай һәм кызыклы программа оештырылды. Алар артистларның чыгышларыннан ләззәтләнеп кенә калмыйча, төрле конкурсларда да катнаша алдылар. Мондый күңелле вакыйганы безнең төшерү төркеме дә калдыра алмады. Бәйрәмне яшьләр һәм Петрау хореография коллективлары ачты. Спектакльдә алар Петр көненең гореф-гадәтләре турында сөйләделәр. Тамашачыларны тәм-томнар белән сыйладылар. Когда участвуем в конкурсах или ставим какие-то номера, мы собираемся на репетиции в Доме культуры. Ну, там мы решаем по ситуации. Вот, например, к этому празднику Петрау мы готовились очень часто. Мы ходили на репетиции почти каждый день. И вот буквально за неделю мы сделали такой большой номер, пролог, открытие. Петрау бәйрәме вакытында тәмле пироглар пешерү гадәте бар. Нәкъ шул вакытта яшьләр кайтып җитә, алар 2 атнага пешәнгә киткән була. И вот они утром возвращались на этот праздник именно. И когда они возвращались рано утром, и заборы своих сельчан украшали. Те, кто добрые, их украшали цветами, а те, кто злые, украшали крапивой и репейником. Тагын бер ышану бар, мәсәлән, әгәр Петрауда кыз очратсаң, Покров көнендә туй ясыйсың. Мондый гаиләләр нык дип саналганы. Бәйрәмгә мәртәбәле кунаклар да килде. Алар авыл халкын Петрау белән котладылар. В Белокельском сельском поселении у нас проживает более 13 национальностей. Сегодняшний день мы благодарны нашему населению, сплощенности, проведению Дня села. Здесь в этих праздниках у нас сохраняется наша традиция, наш язык, она переходит через поколение. Иҗади номерлар белән беррәттән спорт ярышлары да узды. Балалар да, өлкәннәр дә төрле ярышларда катнаштылар. Алар арасында милли көрәш, капчык киеп көянтә белән йөгерү, себерке бәйләү. Каждый год у нас запоминается. Артисты такие знаменитые приезжают. Айдар Галимов, мы его очень любим. Вот Вадим Захаров. Мы очень прям довольны вообще. Мы ждем этого праздника. Бәйрәмдә алтын туйларын билгеләп үткән парларны да хөрмәтләделәр. Алар котлаулар һәм рәхмәт хатлары кабул иттеләр. Лилия Агатина, Ләйсән Габдрашитова, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Агатина, сезнең белән сау булашам. Әйтсәне мин булагыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А. Радио Кумель 1 августа отмечает свой 29-й день рождения. Мы приглашаем всех слушателей разделить с нами этот особенный вечер. Вас ждут грандиозный концерт с участием звезд татарской эстрады и Дворец культуры «Энергетик». Начало в 19:00. Давайте проведем наш праздник вместе.